Беләсез, мин сезне күрергә чиксез шатмын. Сез дә шатланасыздыр дип ышанып калам. Яшьлек тавышы тапшыруын карыйк. Матур җырларга кушылып, җырлыйк. Мин Ансу сезнең белән бергә ял итәргә әзер. Киттек! Düşürmükçi күңелләрне яшигел алыга карап дошманыга түгел дуска да булмый кайчакка ярар. Яшигәлле дөньяларның кадер-кәйләрен белеп, дөнья ямын күреп яшик, бергә елмаеп көлеп. Düşürmükçi күңелләрне яшигел алыга карап дошманыга түгел дуска да булмый кайчакта ярар. Düşürmükçi күңелләрне яшигел алыга карап дошманыга түгел дуска да булмый кайчакта ярар. Сез булмык һәм сезләргә сәлам бирик дусларга. Хәерле юл теләп калыйк күзен киткән кошларга. Düşürmükçi күңелләрне яшигел алыга карап дошманыга түгел дуска да булмый кайчакта ярар. Düşürmükçi күңелләрне яшигел алыга карап дошманыга түгел дуска да булмый кайчакта ярар. Яшигәлле дөнья матур, дуслык кадерен белеп, дус туганга саулык теләп, бергә елмаеп көлеп. Düşürmükçi күңелләрне яшигел алыга карап дошманыга түгел дуска да булмый кайчакта ярар. Düşürmükçi күңелләрне яшигел алыга карап дошманыга түгел дуска да булмый кайчакта ярар. Düşürmükçi күңелләрне яшигел алыга карап дошманыга түгел дуска да булмый кайчакта ярар. Düşürmükçi күңелләрне яшигел алыга карап дошманыга түгел дуска да булмый кайчакта ярар. Дошманыга түгел дуска да булмый кайчакта ярар. Тотынып утырыгыз. Иң башыннан ук сезне шәп клиплар һәм күңелгә үтеп керерлек җырлар көтә. Бу атнаның 10нчы баскычын яулаган Валерий Назаровның клипы сезнең өчен. Телефонда синең җитди тавыш, эш бетми ул күрешүләр сирәк. Эшләрне ташладым да очтым, яннарыңа мине көткән йөрәк. Йөрәк, йөрәк, әти йөрәге, бик көткән менә өчен. Тормыш баскычлары, барган саен кирәк икән. Яшәүләргә терәк икән. Әти йөрәгенең акыл ачышлары.
теккән менәр өчен. Тормыш бастышлары барган саен кирәк икән. Яшәүләргә терәк икән. Әти йөрәгенең акыл ачкычлары. Яхшы кеше булсын иде дие, тәрбияләп үстергән улын. Омтыламын, тырышамын әти, булыр өчен синең горурлыгың. Йөрәк, әти йөрәге, биек теккән менәр өчен. Тормыш бастышлары барган саен кирәк икән. Яшәүләргә терәк икән. Әти йөрәгенең акыл ачкычлары. Йөрәк, әти йөрәге, биек теккән менәр өчен. Тормыш бастышлары барган саен кирәк икән. Яшәүләргә терәк икән. Әти йөрәгенең акыл ачкычлары. Машинада йөргән вакытта кайбер кешеләр миңа карап төрле бармаклар күрсәтә. Мин аларга матур итеп елмаям. Матур итеп елмайгач, алар да миңа елмая башлый. Ә ул вакытта минем аларга берәр матур бармак күрсәтәсем килә башлый. Ә сүзне Элина Нишевага тапшырам.
Дәвам итәбез алга таба. Бүгенге клиплар бөтенесе үзенчәлекле. Яшьлек тавышын карап, рәхәтләнеп, ял итеп утырасыздыр дип ышанып калам. Сезнең өчен әйтә алмыйм, ләкин мин бик рәхәтләнеп, ял итеп басып торам. Шуңа күрә сүзне Рамил һәм Рамилә Хәйретдиновлар гаиләсенә тапшырам. Бәхетемә күзләр тимәсен. Җилләр ишетерләр айлы төндә, мин яратам сине димәсен. Мин бәхетле әйтергә дә куркам, бәхетемә күзләр Язмыш җилләре дә йөрәкләрне сагыну сагыш белән белмәсен. Син минем бәхетем син, бәхетемә күзләр тимәсен. Җилләр ишетерләр айлы төндә, мин яратам сине димәсен. Мин бәхетле әйтергә дә куркам, бәхетемә күзләр тимәсен. Ишетерләр айлы төндә, мин яратам сине димәсен. Мин бәхетле әйтергә дә куркам, бәхетемә күзләр тимәсен. Җилләр ишетерләр айлы төндә, мин яратам сине димәсен. Мин бәхетле әйтергә дә куркам, бәхетемә күзләр тимәсен. Мин бәхетле әйтергә дә куркам, бәхетемә күзләр тимәсен. Бәхетемә күзләр тимәсен. Кояш җылырак яктыра башласа, шундук бөтен дөньямны онытып, авылга кайтасы килә башлый. Җиләк карлыган җыйган вакытта кызынып, кояш витаминын аласы килә. Кызлар, авыл булганда бернинди солярий да кирәк түгел. Күбрәк кояшта йөрегез. Ә 7нче урында Илдар Идиятуллин. Бергә типсә, бәхет өчен
Булган бу хисләрне саклау кирәк ничектә. Ләкин яралама гына, яндырма йөрәгемне. Белерсең әле аңларсың минем дә кирәгемне. Ләкин яралама гына, яндырма йөрәгемне. Белерсең әле аңларсың минем дә кирәгемне. Әгәр ярату булмаса, мәхәббәт ерак китә. Бер-береңнән аерылу күңелләрне ут итә. Ләкин яралама гына, яндырма йөрәгемне. Белерсең әле аңларсың минем дә кирәгемне. Ләкин яралама гына, яндырма йөрәгемне. Белерсең әле аңларсың минем дә кирәгемне. Хит парадның уртасына да әкрен генә якынлашып киләбез икән. Вакыт сизелми бара. Олылар әйтмешли, без картаймый, кем картайсын соң инде? Каршы алыгыз, Эдуарда Магдеева. Яз була бер
Дуслар, безнең социаль челтәрләргә язылырга онытмагыз. ВКонтакте һәм Telegram сәхифәләре сезнең өчен эшләп килә. Кушылыгыз һәм барлык яңалыкларны иң беренчеләрдән булып белеп барыгыз. Каршы алыгыз, Илнур Юламанов. Чынлап яратмаш, яратам деп миңа сайрадың. Ялгыштырма, язмыштырма, әллә башкаларны сайладың. Онытма да, сылытма да, ике йөрәк арасын. Жаннардагы сагышларны бәхет нурлы капласын. Укта димә, юкта димә, язмыштан узалмасын. Теләсәң, теләмәсәң дә, мине оныталмасын. Мине бирешер дип уйладылар, ятлар керде безнең арага. Кызлардан кайда кышлаганның, күрсәтте мин хәзер алырга. Онытма да, сылытма да, ике йөрәк арасын. Жаннардагы сагышларны бәхет нурлы капласын. Укта димә, юкта димә, язмыштан узалмасын. Теләсәң, теләмәсәң дә, мине оныталмасын. Яланмыйм да ачу йөрөтмим, көчле булып калам хәзер мин. Җырым белән кайнар хисем, таулар җимерергә әзер мин. Онытма да, сылытма да, ике йөрәк арасын. Жаннардагы сагышларны бәхет нурлы капласын. Укта димә, юкта димә, язмыштан узалмасын. Теләсәң, теләмәсәң дә, мине оныталмасын. Теләсәң, теләмәсәң дә, мине оныталмасын. Мине оныталмасын. Нишләптер яңгыр яуган вакытны күп кенә кеше яратмый. Ә минемчә ул үзенә күрә бер романтика тудыра. Төрле елата торган мәхәббәт турында төшерелгән кинолар искә төшә башлый. Соңгы арада артык романтикага тартыла башладым әле мин. Хәерлегә булсын. Ә сезнең алдыгызда Римма Софиуллина. Çıktın yollarıma, tatlı uylar bulup uraldım.
чыккана өстә ялкын янган йөрәгемә сүнмәс өчен сөюдыма сине көтеп чыгам озын юлга тик бураннар гына кире барам кавыштырса кавыштырыр безне бәхет тауыгын чакырып тора сине көтеп чыгам озын юлга тик бураннар гына кире барам кавыштырса кавыштырыр безне бәхет тауыгын чакырып тора кавыштырса кавыштырыр безне бәхет тауыгын чакырып тора бәхет тауыгын чакырып тора бәхет тауыгын чакырып тора Беренче эшлек. Гомумән, беренче эшлек турында озаклап сөйләп тормасаң да була. Алар үзләренең әфәрин икәннәрен үзләре дә белә. Әйдәгез, Эльвир Габдуллинның клибын карап үтик. Осы базарға бір көз жетші бет, әлі ял тап қайтабыз біз біткештен алды. Ненде yol yurtu indi ol. Oğulda işlik yakını. Яра, жаларыса балыққа кеттім. Çaklарда unutабыз хисләрне икебез ике почмакта уздырабыз кичләрне шундый матур айлы кичләр бергә юлдыз санарлык юкалмас гомерләр сөюләрдә İçəbiz arada uyutuman tatlı balda başı kibik kaynar şey salkın sıman şunday matur aylı kişiler birge yıldız sanarlık yok kalmasın ömürler siyulerde kişiler birge yıldız sanarlık yok kalmasın ömürler
bilip yaşayık Ozmasın yalğız kişiler Bulsun barı oralarda Süyülü oynar kişiler Şunday matur aylı kişiler Birge yıldız sanarlık Yoksa olmasın ömürler Süyülerde yanarlık Şunday matur aylı kişiler Birge yıldız sanarlık Yoksa olmasın ömürler Süyülerde yanarlık Yoksa olmasın ömürler Süyülerde yanarlık Яшьлек тавышы тапшыруы алга таба дәвам итә. Телевизорыгызны әле генә кабызып куйган булсагыз, без инде икенче баскычка да килеп җиттек. Эх, күрми калдым бит дип борчылсагыз, махсус сезнең өчен әле кабатлау да булачак. Ә икенче урында бу атнада Лилия Мазитова. Соңғы вакытларда минем тормышымда ни генә эшләсәм дә каршылыклар килеп чыга башлады. Миңа ни эшләргә? Сезнең барлык проблемаларыгыз шишәр өчен сезгә хәлләрем минем яхшы, хыяллар минем якты дип яшәргә кирәк. Дәртләндереп йөрәгемне син һаман да торасың Беркем белми хәлләремне
Беренче урынны ачыклар алдыннан барлык булган матур клипларны да карап үтик. Düşürmekçi күңелләрне яшингел алыга карап дошманга түгел дускана булмый кайчакта ярап. Йөрәк әти йөрәге бик көткән мәлләр өчен тормыш баскычлары барган саен кирәк икән яшәүләргә терәк икән әти йөрәгенең акыл ачышлары. Күпме еллар үткәндә яшәрмә хисләрем, сүзсез мине аңласын синең саф йөрәгең. Җилләр ишетерләр айлы төндә мин яратам сине димәсин. Мин бәхетле әйтергә дә куркам, бәхетемә күзләр тимәсен. Ләкин яралама гына, яндырма йөрәгемне. Белерсең әле аңларсың минем дә кирәгемне. Җылы сусаган йөрәгем тилерде, нишләтең икән син йоклаган бүлне. Онытмада, сылытмада ике йөрәк арасын. Җаннардагы сагышларны бәхет нурлы капласын. Сине көтеп чыгам озын юлга, тик бураннар гына кире бара. Шундый матур айлы кичләр бергә йолдыз санарлык юкка булмасын гомерләр сөюләрдә янарлык. Хәлләрем минем яхшы, хыяллар минем якты, дөнья ул минем йөрәгемне хисләрем тулы бакты. Дуслар, хәзер әйдәгез алкышлар белән беренче урынны каршы алыйк. Ул бу атнадан яшьлек тавышы тапшыруының җиңүчесе. Үзегез җиңгән сыман кул чабыгыз. Сезнең алдыгызда Илшат Хамадиев.